Ун литрлы чиләге 150, биш литрлысы 100 сумнан. Чишмә авылыннан килгән Насыйбуллиннар гаиләсе ярминкәгә бакча уңышы, бәрәңге алып килгән. 60 сотый бәрәңге үстерәбез үзебез. Балалар булышалар җәй буена шулай хәлебездән килгәнчә. Менә продукция алып килдек, бәрәңге, кишер. Алалар халык, бик куанып алалар. Яшелчәләр, тозланмалар, туңдырылган җиләк-җимеш, балык, иртә яздан чәчеләсе суган, ярминкә бу юлы да һәркемне канәгатьләндерерлек. Иң мөһиме, үзебезнеке, сыналган, ди сатып алучылар. Ошады отлично. Бу юлы действительно икән менә Кичканың урман балы, хәзер карап күпме эзләп йөрдем, табып булмады. Урман балы вот, натуральный юкә балы була бу. Тегендәрәк барсаң анда дальше зерно саталар. Халык хәзер кыш буе ашатып бетерде зерно, зерно кирәк. Песок саталар, алалар адәм баласы. Все, бәрәңге е, бөтен әйбер бар, все. Район кулланучылар җәмгыяте Нурлат шикәр заводы да үз продукциясен тәкъдим итте. Нурлат элеваторы алып чыккан 3000 ярым ашлык ярминкәнең беренче сәгатендә сатылып бетте. Нурлатлылар Фәйзуллиннар теплицасында үскән кыярларны, Нурлат сөте алып чыккан хәләл итне дә күпләп алды. Без Көлбай Морасадан килдек. Менә май ясыйбыз. Бик тәмле май алалар, Аллага шөкер. Килосы 280 сумнан. Натуральный бер бер нәрсәсе юк. Яхшы майлар ясыйбыз. Үзебез сөт савабыз, үзебез ясыйбыз. Аграрий, Сөләйманов хуҗалыкларыннан килгән машиналар тирәсендә дә чиратлар. Сатып алучылар арасында ярминкәләр атна саен булсын иде дигән теләкләр дә ишетелде.